Biz bugün şunday bir ko'rkam uchrashuvda o'tiramiz. Fabirli qizlar bilan ko'rishdik. Ham mening bunda bir liderim bor. 9% ga erishgan liderim. Mana so'raysim keladi. Oliya, aytaylik, mana sen lider bo'lding, 9% ga yetding. Mana sen necha komanda bilan ishlaysan? Mana sening yoningda sening komandangdan da kishi bor. Mana söylep ketaylik, komanda bilan sen necha ishlaysan? Selam kızlar. Yigitler dip deydi menga. Bizde bit yigitler de var. Нәрсе дип әйтим? Монда инде бер катлаулыгы юк. Бары тик кеше белән гади булырга кирәк, аралаша белергә кирәк. Кешегә бөтен өчен бәйнә-бәйнә аңлата белергә кирәк. Әлбәттә инде иң беренче чиратта ул продукцияны үзең алып карарга кирәк. Кулланырга, кешегә күрсәтеп карарга. Менә шулай итеп, Зилә белән biz тату гына эшләп киләбез. Бигрәк тә инде ул кибеттә эшләгәч, аның белән ул эшне алып барырга бик җайлы, бик рәхәт. Үзе дә бик рәхәт кеше ул. Минем палочка-выручалочка дип әйтсәм дә була. Һәрвакыт ярдәмгә килергә тора. Шуңа күрә аның да, бәлки шуңа күрәдер дә аның командасына кызлар эшли торган. Менә шундый булырам дигән кызлар килде. Мин үзем дә шаккаттым, дөресен генә әйткәндә.